Исәнмесез, кадерле дуслар, исәнмесез, хөрмәтле иҗат сөюче тамашачыларыбыз. Йолдызлык мизгелләре тапшыруының чираттагы чыгарылышы кайда дип уйлыйсыз? Әйе, Алексеевскида. Чөнки монда 8 муниципаль районнан җыелган сәнгать сөючән балалар, иҗат сөючән балалар һәм инде искиткеч матур чыгышлары белән шаккаттыручы йолдызчыкларыбыз җыелды. Шуңа күрә без дә читтә кала алмадык. Шуңа күрә тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышын без нәкъ шушыннан алып барабыз. Кадерле дуслар, минем янымда Алексеевскида иҗат итүче балаларда иҗатка буларак мәхәббәт үстерүче искиткеч шәхес басып тора. Аның исеме Елена Владимировна Сикалина. Ул биюгә гашыйк һәм биюгә мәхәббәтне балаларда да үстерә. Аның барыбыз өчен дә таныш булган элита бию төркеме Созвездие йолдызлык фестивалендә инде яңалардан түгел. Елена Владимировна, исәнмесез? Здравствуйте. Беренче сорау инде, менә сез үзегез оста биюче буларак, җитәкче буларак, педагог буларак үзегез биюгә ничек килдегез? Ничек иҗат юлын сайладыгыз? С детства я занималась танцами. Но почему-то именно педагог. Балачактан мин биюләр белән шөгыльләндем. Ләкин ни өчендер нәкъ менә укытучы хореограф булырга теләмәдем. Бәлки дәресләрдә арыганга күрә, бәлки көндәлек дәресләр булгангадыр. Һәм мин уйладым да, үземә медик һөнәрен сайларга булдым. Шундый затлы һөнәрне. Ләкин бер көнне минем әниемне педагог-хореограф каршы алды да, Лена, сезнең кая укырга керә дип сорады. Әни әйтте, табибка керәсе килә диде. Бәлки ул Алабугага хореография көллиятенә кереп карар дип дәште минем педагог. Менә шулай минем мәдәни эшчәнлегем башланды. 17 яшьтә мин укырга кердем, 19 яшьтә көллиятне тәмамладым. Алексеевск районына мин үзем направление буенча эләктем, чөнки тумышым минем Аксубайда. Башта практикада эшләдем, миңа ошады, аннары эшкә килдем. Үз коллективымны мин 1999 елда булдырдым. Быел коллективка 24 яшь. 2016 елда югары белем алдым. Менә шулай барысы да акрынлап. Һәм менә инде безнең коллектив 24 ел чәчәк ата. Наш коллектив вот уже процветает 23. Шоу, это хорошо. Воу-воу. Эй, мама, оторвись от дивана, танцуй вместе с нами. Хватит путаться у меня под ногами. Диджей нажимает на плей. Некогда спать, всем на детское пати. Оу-оу, в этом треке всего 7 нот. Запоминайте. Коленьку ласково слушали. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, ре, ми. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, ре, ми. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, ла, ла.
Владимировна, сез төркемне оештырдыгыз. Төркемдә кызлар гына. Мин белгәнемчә, шуңа күрә кызлар арасында ызгышлар булмыймы? Нинди мөнәсәбәтләр, ничек эшлисез, ничек номерларны төзисез? Шуның турында берничә сүз. Все начиналось с того, что в коллективе было всего Барысы да 10 коллективта башта 10 кыз, аннары 15-20 кыз булуы белән башланып китте. Еллар узу белән бездә балалар саны артты. В этом Ә быел бездә 9 ел безнең белән биегән малай безне ташлап китә. Ул безнең чыгарылыш сыйныф укучысы. Шуңа күрә быел без аны озатабыз. Ә икенче сыйныфта укыган яңа малайны без каршы алдык. Ул безне җаны тәне белән якын итте. Һәм ел саен ул безнең белән йолдызлыкта катнашкан Адельне алмаштырыр дип ышанып торабыз. Обернусь я белой кошкой, да залезу в колыбель. Я к тебе, мой милый крошка, буду я твой менестрель. Буду я сидеть в своей колыбели, да ведь колыбельная, чтобы колокольчики звенели, цвели цветы хмельные. Обернусь я белой птицей, да в окошко улечу, чтобы в ясное небо взвиться к солнцу яркому лучу. Будут с неба литься звонкие трели, трели, все весеннее, чтобы колокольчики звенели, цвели цветы хмельные. Обернусь я человеком, да вернусь к себе домой. Я возьму тебя на ручки, мой хороший, мой родной. Обернусь я белой кошкой, да залезу в колыбель. Я к тебе, мой милый крошка, буду я твой менестрель. Буду я сидеть в твоей колыбели, да ведь колыбельная, чтобы колокольчики звенели, цвели цветы хмельные. Буду я сидеть в твоей колыбели, да ведь колыбельная, чтобы колокольчики звенели, цвели цветы хмельные. Как создаются номера? Номерлар ничек барлыкка килә? Вы знаете, Беләсезме? бывает, Менә син слушаешь музыку, кайчак музыканы кушасың какая-то тебе так в душу западет, һәм и начинаешь кайсыдыр придумывать шундый җанга керә какие-то вот сюжеты, нужно һәм просто вслушаться в сюжетлар музыку барлыкка и килә. уйти в нее. Аны беләсезме, тыңларга кирәк. Кайвакыт син төнлә уянасың, яныңда дәфтәр һәм каләм. Син шул ук вакытта сюжетны тиз яза башлыйсың. Һәм менә шулай итеп бездә номерлар туа да инде. Гаю
ойда, ойда, ойда гаю. Ойда, ойда, ойда гаю. Ничто в полюшке не колышется, только дивный напев слышится. Напевал там пастушок песню дивную, в этой песне воспевал деву милую. Ойда, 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 ой, пляла косы, да в поле шла, Люба деве той матушка земля. Пляла косы, да в поле шла, Люба деве той матушка земля. Гаю, гаю, Боже же мой, ступала. Ой, да дева в полюшке бегала. Гаю, гаю, Боже ж мой, бегала. Гаю, гаю, Боже же мой, ножками. Пляла косы, да в поле шла, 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 пляла косы, да в поле шла. Арыдай кошылар, эй ник моңланам. Ашай тарган җимеше. Юк, юк. Ашай тарган җимеше. Юк, юк. Моңсыз да йөрәгем, эй ник моңланам. Елена Владимировна, безнең төп сораубыз
Созвездие Йолдызлык фестивале белән бәйле иң истә калган, иң якты мизгелегез нинди сезнең өчен? Мы наблюдали с девочками. Без кызлар белән телевизордан созвездие артыннан күзәттек. Чөнки бу телевизион конкурс һәм ул интернет шелтәрендә дә трансляцияләнә. Һәм бер вакыт кызлар миңа: "Елена Владимировна, әйдәгез инде, катнашыйк", диделәр. Әти-әниләр безне әлбәттә хупладылар. Һәм 2007 елда без нәниләребез белән киттек. Зональ этапта 2нче урынны яуладык. Их это очень, так сказать, окрылило. Аларны бу бик нык канатландырды. Аларга ошады. Һәм мөгаен бу 2нче урын беренче дә булмасын. 2нче урын безне барыбызны да илһамландырды. Шуңа күрә без ел саен үз номерларыбыз белән йолдызлыкны сөендерергә тырышабыз да инде. Мы сейчас ежегодно стараемся. Дөрес хәтерләсәм, бу номер безнең матур костюмнарда балалайкалар белән иде. Первый парень на деревне дип аталды. Когда-то россияне, Ванюша, Тани, Мани, танцуя на гулянье, открыли новый стиль. Щеблеты и сапожки, под русские гармошки, под верестные ложки прославили кадриль. Теперь почти забытая, гитарами забитая, но все же непокорная. Жива кадриль задорная. Тарадари-дарида, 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 тарадарида. Тарадари-дарида, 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 тарадарида. Кадриль моя сердечная, старинная, но вечная, фабричная, колхозная, смешная и серьезная. Теперь почти забытая, гитарами забитая, но все же непокорная. Жива кадриль задорная. Тарадари-дарида, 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 тарадарида. Тарадари-дарида, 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 тарадарида. Елена Владимировна, сез инде остаз буларак, тәҗрибәле педагог буларак, яшь педагогларга нинди теләкләр теләр? Әле менә Созвездие Йолдызлык фестивалендә беренче адымнарын ясаган педагогларга. Юл әлбәттә гади түгел, җиңел түгел, бик тә катлаулы. Шуңа күрә түземлек һәм бар тик сабырлык кына. Җиңү теләге, иҗат итү теләге. Менә шуларны мин телим булачак юлдашчыкларыбызга. Мәйе, түземлек, тагын бер кат түземлек һәм истә тотырга кирәк. Хезмәт һәм түземлек барысында җиңеп чыга.
Бик зур рәхмәт сезгә теләкләрегез өчен, безнең кунагыбыз булганыгыз өчен. Һәм инде әлбәттә сезгә, төркемегезгә без тик уңышлар гына теләп, сезне гала концертларда, безнең сәхнәләрдә күрербез дип ышанып калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Спасибо. Сегодня праздник у девчат, сегодня будут танцы, и щеки девушек горят, с утра горят румянцем. Пришли девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. А парни важности полны, придирчивы ужасно, и остаются вдоль стены, пришедшие напрасно. Стоят девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Сегодня пусть не повезло девчонкам от чего-то, они статистике назло опять придут в субботу. Придут девчонки стоять в сторонке, платочки в руках теребят, да потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Девчонки стоят в сторонке, платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Очень жаль, что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. А я вот никогда замуж не выйду. Одной ведь лучше. Хочу халву ем, хочу бутерброд.